Менә молодец, бүген шатландык, кичә үк шатландык кенә инде. 100 балл. Зур ни бит инде. Зур җиңү. Соңгысы безнең нидә булды ма? Рус телендә, икенче мәктәптә булды бит тоже. Галимова. Балакаем, молодец. Зур, зур җиңүең синең. Шуңа күрә, кая барасың укырга? Медицинский дип торам. Әнә, бик әйбәт, бик әйбәт. Алла бирсә, сине биш куллап алырлар. Химия бирәсең алай син. Или бирдең бит инде син. Бүген биология. Биология бүген. Химиядән 100 балл булмыймы соң? Химияне ярата димме соң? Ярата идем. Ярар, алайса. Химия булгач, биология була, рус теле була, Алла бирсә, Алла бирсә инде, әйе, ак итеп барын нигә алабыз инде. Случайность белән керәмле кала күрмәсен. Тем более 100 баллы балалар, алар безнең үзебездә калырга тиеш инде, Казанда калырга тиеш. Район өчен дә, икенче мәктәп өчен дә, үзең өчен самое главное. Все, уже менә син җиңеп карадың, хәзер син уже тормышта сиңа андый каршылыклар куркыныч булмый. Син җиңгәннең, башкаларның сәламәт булып, тоже әйбәт уку йорты. Медицинаның ниндиенә барасың син? Белмим әлегә, лечебный факультет дип торам инде. Әйбәт инде, әйе, аның иң престижный шул лечебный факультет. Иң, иң зур конкурсы да шунда инде, лечебный факультет. Узган ел, мисал, теге елны мин министр 87, мисал, средний проходной балл 87 гә хәтле күтәрелде быел, хә, может быть, 90дыр инде. Хә, может, 90дыр инде, белеп булмый. Көмеш, көмеш ручка. Үзеңне сакла, сиңа һәрвакыт ярдәм итеп торсын, әле экзаменнар бик күп бирәсең була синең. Шуңа күрә ул экзаменнарга әйбәт итеп әзерлек белән кергәсен һәм Актанышны онытма, Актаныш турында яңа гына басылып чыккан безнең ике китап сиңа, ярармы? Укытучысына да бирәбез инде без моны. Ярармы, сезгә дә истәлек. Рәхмәт бик зур. Ярармы? Шул, уңышлар сиңа. Бу чыннан да олы уңыш һәм мин нык шатмын, сөенечем, мин нык сөендем. Һәм инде иң зур рәхмәтне үземнең укытучым Әүдә Идрисовнага әйтәсем килә, чөнки ул куйган эш булмаса, мондый цельләргә мин ирешмәс идем. Мин инде русский белән химияне бирдем, хәзер минем соңгы экзаменым калды биологиядән һәм ул бүген, шуңа башка уем юк, шуның турыда гына уйлап, тагын тырышырга инде. Киләчәктә инде хәзер иң беренче хыял уку йортына керергә, медицинскийга керергә дип торам инде. Покага шунысына ирешергә иде, аннан әйбәтләп укырга. Сөендек инде, ничек сөенмәскә. Икебез бергә җыладык. Балларны белгәч, ул миңа үзе хәбәр итте дә. Эльвинаны мин унынчы класста миңа бирделәр, унынчы һәм унберенче класста. Без инде унынчы класстан бирле ЕГЭ белән шөгыльләндек. Эльвинада булган сыйфатларны әйтеп китәсем килә. Ул бик үзенә карата таләпчән, бик тырыш бала, акыллы, әдәпле. Аның кебек менә культура ягыннан әйтәсе килә инде, ул шул хәтле культуралы бала. Минем өчен ул зур бәхет кенә инде. Дип әйтәсе килә инде менә укытучы өчен. Икеләнсә, ул обязательно шул әйберләрне киредән сорый торган и миннән. Һәм инде үзе дә бик эзләнүчән, интернеттан да табып, кайбер әйберләргә үзе дә бик нык зур игътибар белән карый торган и. Тагы әйтәсе килгән сүзем бар инде, бик зур итеп рәхмәт башлангыч укытучысына. Чөнки башлангычтан безнең инде основа килә бит инде, фундамент салынган була. Ул инде Галиева Дамира Ильясовна. Яңадан инде Римма Александровнага да рәхмәт әйтәсе килә, чөнки аның зур хезмәте, ул аларны инде биштән алып тугызга кадәре алып килде. Бик зур рәхмәтлемен район башлыгына, Энгель Наупычка, чөнки ул инде ел дәверендә бик игътибарлы бу нигә, пробный экзаменнарга бик игътибарлы, срезлар үткәрдек бит инде без бик күп кенә. Ләйсән Фоатовнага әйтәсе килә инде тоже бик зур рәхмәтне. Чөнки бик игътибар белән бар әйбергә дә каралды. Һәм инде Казаннан безгә әзерлеккә Лилия Илдаровна килгән ие. Бик күп аның да хезмәте ята моның өстендә. Бүгенге көн инде менә үзе бер аеруча рәхәт көн булып тора инде, чөнки Эльвинаны бүген инде Энгель Навапович үзе котлады. Чын күңелдән котлады. Һәм инде ул Хезмәтне күрә белгән кеше ул инде үзе эшчән кеше булып тора. Үзе хезмәтне сөючән кеше булып тора.